тажы өсөн алтын қоллы Сибай Халукай гүзәллек ярышында катнашырга каланан 8 кыз сыкты. Конкурстың исеме үк әйтеп торуынса, унда катнашу өсөн һомгол буй гына түгел, кул эшенә тилбер булу да шарт ине. Ярыштың беренче өлешендә кызлар үзләре менән таныштырып үткәс, баһалау өчен тамашачылар игътибарына кул эшләрен тәкъдим итте. Урынына еткереп, оста итеп башкарылган бу катмарлы эшләрдә кызлар бик кыска вакыт эчендә аткарып сыккан. Мәсәлән, селтәрде бер адна эчендә сабырлылар гына ослай ала. Әйткәндәй, Халукайдар бидәгән янсыктар Өфөлә үтәсәк халыкара фольклор фестивалендә кунактарга бүләк ителәсәк. Кызларның күргәзмәгә куйган кул эшләрен конкурста баһалаучы комиссия агзалары ла зур кызыксыну менән карап сыкты. Файла оештырылган усталык дәресе ярышта катнашачак кызларның ысынлап та алтын куллы икәнлеген расланы. Шулай итеп, каршы алыгыз иң матур, нәзакәтле кул осталарын. Беренче ханатында Сибай педагогия колледжының музыка бүлеге студенты Гөлсия Надыршина. Гөлсия моңлы итеп йырларга, дәртле итеп биергә ярата. Педагогия колледжының ак йондыз халык бию ансамблінің солисткасы. Ikkinchi xon bilan sirg'achasi Gulli Yaxina. Gulli ismiga atab kelib nafis gul, har vaqt oldingilar o'ng'allar ratida. Hasanovlar g'ayri ansambli solistlari. Bugungi kunda asr savdodaganda shaxsiy ishqovar alqishlar etishdi. Ярыштың төп өлеше сәхнәлә дәвам итте. Тигез һәм ышаныслы адымдар менән тамашасы алдына сыккан гүзәлкәйләр иң тәүдә үзләре менән таныштырды. Уларның кемһеләр атта йөрергә яратһа, икенчеһе уктан ату, кайһыныһы йыр бию менән мавыгы хакында бик кызыклы итеп һөйләне. Хәмитсәсән туқымының 5нче буынымын. Таусылар йөре Сибайдан, алтын касабаһынан, Ирәндектің қойынына туған ерім ғайынған. Қырпақ қырғына ябырда мен дүнияға келгенмін. Алтын көзді юмартта мен, кәрәк сақташа янмын, йондығым саян болғас, қайғы бір саянмын. Конкурс шарттары буенча кызлар тамашачыларга зауыклы киемнәрне күрһәтә белергә тиеш. Сәхнәгә сыккан һылыулар был тәңгәлдә лә осталыкларын һынап караны. Улар мусулман катын-кызларының никах һәм туй күлдәктәре менән ысын мәгънәле тамашасына арбаны. Калабыздагы Имран магазины хуҗабикәһе, дизайнер Гөлфирә Сөешева һызмалары буенча тегелгән төрле төстәге, бер-берен кабатламаган нәзакәтле күлдәктәр, килешле яулыктар һәр кызның гүзәллеген, сибәрлеген сагылдырды. Конкурста катнашучы кызлар киләһе сыгышка әзерләнгән вакытта сәхнәне йырсылар һәм биючеләр, төрле ансамбльләр бидәне. Дәртле концерт номерларын тамашасы дәррәү алкыштарга күмде. Милли башкорт киемдәре халкыбызның горурлыгы булып тора. Дини киемдәр менән бер рәттән бүген милли күлдәк һәм бидәүстәребез дә яшьләр арасында зур кызыксыну уята икән, кыванычлы күренеш бу. Башкорт һылуы образында сыгыш яһаучы кызлар кумызда уйнап, оста итеп биеп тә күрһәтте. Халукай конкурсының тагыла бик матур өлеше кызларның сәхнәгә туй күлдәктәрендә сыгуы. Сафлыкты, хыялдарга бай яшьлекте сагылдырган буласак кәләшләрнең был сыгышы олыларды моңландырды, яшь егетләрнең күңелен җиткендерде. Кызларның һәр сыгышын дәртләндереп торучы көйермәннәр дә һынатманы был сарала. Улар күңелле йыр биюдәре менән тамашачыларның күңелен асты. Шулай ук яшь сәхнә осталары ла байрамды күркәмләндереп, бер-бер артлы сәхнәгә күтәрелде.
Yaşayın bu dünyada. Ярыш булгас, сынаудың төрлеһе була. Тик шулай да иң авыры залдан бирелгән һораударга яуап бирү булгандыр мөгаен. Бындай һынау кызларның белемен генә түгел, тапкырлыгын да баһаларга мөмкинлек бирә. Бына шундай баскычтарда лайыклы үтә алган һылыудар ниһаять еңүгә лә барып җитә. Афарин Хылыукайдар! Котлайбыз! Шулай итеп, Алтын куллы Сибай Һылыукайы конкурсында быел 3нче урынды Аида Хәмитова менән Нәҗия Байсуакова бүлеште. 2нче урын Регина Ифәнбаева менән Алина Әминевага бирелде. 1нче урынга Гөлли Яхина сыкты. Ә инде конкурстың иң югары баһаһын, ягъни Гран-прины Гөлсия Мәдершина яуланы. Хылыукайга танышты. Бүгін Гран-при аласы Эльвира Ялаева килтерде. Афарин Гөлсия! Сибай педагогия колледжында белем алусы кыз барлык һынаударда үтеп еңүгә өлгәшкәненә үзе лә ышанып етмәй. Оҙаҡ әҙерләнмәнем инде шул бер аҙнала биш эшләйтеп, Аллаға шөкөр, без әҙерләнеп бөттөк. Гран-при алдым, бик ҡыуанам. Эмоциялар ныҡ хәтәр инде. Сибай Һылыукайы конкурсы тамам. Унда катнашкан кыздар 7 имтихандан һуң еңел һулагандыр. Ә бына Гөлсия өсөн яңы күнекмәләр башлана гына. Ул Сибайдагы еңеүе менән республика кимәлендә үтәсәк, Һылыукай 2018 конкурсында катнашыу мөмкинлеген дә алды. Уңыштар һиңә, Һылыу!